Исәнмесез. Сез Шалу ТВ телеканалын карыйсыз. Узган җомгада мин сезне 20 гасыр башында Оренбур шәһәрендә нәшр ителгән Вакыт газетасының тарихы һәм бу басманың дәвамчысы Яңа Вакыт газетасы белән таныштырган идем. Бүген теманы дәвам итеп, бу ике газетаның юбилейларына багышланган төбәк-ара фәнни-гамәли конференция нәтиҗәләренә тукталырмын. Оренбур каласында яшәүче милләттәшләребез ана телебезне саклау өчен нинди эшләр башкаралар икән? Оренбур каласы 20 гасыр башында Казан һәм Уфа белән бер рәттән татар мәгърифәте һәм мәдәниятының үзәге булып торган. Өлкәдә ярты меңнән артык мәчет, йөзләгән мәдрәсәләр, татар мәктәпләре, китапханәләр, дистәләгән газета, журналлар халкыбызны агартуга хезмәт иткән. Татар телендәге тәүге газеталарның берсе Вакыт нәкъ шушы шәһәрдә дөнья күргән. Быел әлеге тарихи басмага 100 ел тулды. Оренбурда яшәүче милләттәшләребез шул уңайдан төбәк-ара фәнни-гамәли конференция үткәрделәр. Тел һәм тарих галимнәре, журналистлар, язучылар, укытучылар, студент-яшьләр Оренбур вакытлы матбугатының тарихы һәм бүгенгесе хакында җитди сөйләшү алып бардылар. Узган тапшыруда без сезгә конференциянең беренче көне пленар утырыш һәм Яңа Вакыт газетасының 15 елгына багышланган бәйрәм тантанасы хакында сөйләгән идек. Конференциянең эше икенче көнне Хөсәен Ямашев исемендәге татар китапханәсендә дәвам итте. Оренбурның бу иң өлкән һәм бердән-бер татар китапханәсе дә быел 100 еллыгын билгеләп үтәчәк. Шунысы игътибарга лаек. Хөсәен Ямашев китапханәсе ачылган елыннан бу көнгә кадәр бер тапкырда ябылмыйча эшләп килә. Оренбурда яшәүче милләттәшләребез татар вакытлы матбугатының бүгенге торышына, гомумән телебезне саклау кебек мөһим мәсьәләгә битараф түгел. Конференциядә катнашып, чыгыш ясаган кешеләрнең кайберләре белән без якыннанрак таныштык. Мансур Сәгъдиев Яңа Вакыт газетасының актив хәбәрчесе. Тел галиме дә, журналист та түгел. Әмма татар теленең киләчәк язмышы борчыяны. Халкыбыз тулы канлы татар теле белән сөйләшүче татар булсын иде. Югыйсә бит бездә татар дигән битсын бар, телебез башкача да булырга мөмкин. Андыйлар да күбәеп киттеләр инде. Алар читтә түгел, алар үзебезнең гаиләләребездә хәзер. Менә шул максатта шул телебезне сакларга, язма телебезне сакларга, сөйләм телебезне сакларга дип бу эшкә алынып киттем инде. Безнең Яңа Вакытта бик катлаулы ситуация. Анда мөхәррир белән бер әдәби хезмәткәрдән башка беркем дә юк. Якында ярдәм итәрдәй калган хәбәрчеләребез барысы да эш белән аралаш. Алар буш вакытларында гына мәкаләләр җибәрәләр, я булмаса хатларны басмага әзерләүгә ярдәм итәбез. Татар теле бетүгә бара дип зар елап кул кушырып утырмый Мансур әфәнде. Төрле төбәкләрдә яшәүче татарлар белән аралашуның яңа ысулларын эзли. 2003 елда Татарстанда беренче татар дәүләт электрон газетасы Интертат.ру ачылгач, анда Оренбур татарлары тормышы турында мәкаләләр яза. Үз сайтларын ачу теләге белән яна. Изләндем, шунда интернетта бер совершенно случайно дибез инде, бик очраклы үзебезнең Оренбурыбыз шундый мөмкинлекне тудырып ята икән. Орен.ру дигән сайтыбыз. Орен.ру, шуннан анда реклама булды. Теләгән кешеләргә ачарга мөмкин сайт дигән. Мин карадым, эшләп, татар хәрефләре чыгалар бу сайтта. Ачып куйдым 2 сайт. Аларның адреслары www.lira.org.ru берсе якташларыбыз иҗаты дип атала. Икенчесе orientat.org.ru. Бу сайт безнең Оренбург татарлары дип атала. Аның материаллары күбрәк иҗтимагый, сәяси темага, татар авылларыбызның тарихлары һәм авыллардан язган хәбәрләр, Яңа Вакыт материалларын кулланам мин сайтларымда. Оренбурдан кайткач, бу тапшыруны әзерләгәндә без кызыксынып Мансур Сәгъдиевның сайтларын ачып карадык. Якташлар иҗатына багышланган www.lira.org.ru сайтының эчтәлеге аеруча бай. Анда Оренбур өлкәсендә яшәп иҗат иткән милләттәшләребезнең әсәрләре белән танышырга була. Иң мөһиме, бу сайтта Муса Җәлилнең моабит дәфтәрләрен тулысынча укырга мөмкин. Оренбург татарлары сайт исә татар иҗтимагый хәрәкәтенең тарихын һәм бүгенгесен чагылдыра. Монда нигездә Яңа Вакыт газетында чыккан мәкаләләр бирелә. 2 сайтында кунакханәсе бар. Димәк, хат алышырга, фикер уртаклашырга һәм киңәш тотарга мөмкин.
Фәнни гамәли конференцияның тагын бер кунагы Санкт-Петербургтан Әлфинур ханым Гафурова иде. Татар вакытлы матбугатының беренче карлыгачы, тарихи Нур гәзитен яңарткан кеше ул Әлфинур ханым. Аның тырышлыгы белән Россиянең төньяк башкаласында 1991 елда Татар газетасы яңадан яши башлый. Карар чыккачтан без уже типографский газет чыгара башладык. Башта чыгардык. Просто ничек халык күтәрерме юкмы бу газетаны? Как бы үзебез печат иттек инде. Шул газетларны койдык өстәлсенә. Чашечка шуңа илтен салып калдыралар да, бу газет таралып китте. Алай булгачны 15 мең чыгар гел, 15 мең чыгарды газетаны. Беренче номер. Бик матур иде бу номерыбыз. 8 битле. Аны таралды, бик күп таралды, но күбесе таралмады. Монда спонсор дигән кеше бер килде инде. Вот мен алып барамын. Ул алып бара алмады ул газетаны. Яковлев иде безнең анда губернатор. Ул әйтә: "Всё, я договорился, газета будет, будем финансировать", дип әйтеп китте. Но бер тиен дә бирмәделәр. Шулай итеп тагын үз хәлебез белән чыгара барды газетаны. Санкт-Петербургның яңартылган Нур газетасы 2005 елга кадәр чыга. Кызганычка каршы, хәзерге вакытта ул нәшер ителмей. 50 меңгә якын татар кешесе үз ана телендә мәгълүмат укудан мәхрүм бу шәһәрдә. Оренбург газетасының язмышы шундый булмасын иде дип тели Әлфинур ханым. Нур газеты авыр хәлдә хәзерге көндә. Чөнки безнең бинабыз да юк. Идә чыгара идем бит. Кайчан научный практический конференция үткәрдек без, 95 яшь тулды газетага. Казанда әйтәләр икән, без һәммәбез барабыз. Редакциялар җыйналганнар, Хаматов янында Татарский край дигән газетада. Ул әйтә: "Каясыз барасыз, редакциядә кунабыз", диләр икән. Ул мин әйттем ди. "Нинди редакция? Әлфинур апа идә бит чыгара газетаны". Аптырап калдылар ди. Быел Оренбургка беренче мәртәбә Муса Җәлилнең кызы Чулпан ханым килгән. Гомеремдә бер тапкыр булса да әтиемнең туган якларын күреп кайтасым килде. Һәм моны элегрәк эшли алмавыма бик нык үкенәм, дигән Чулпан Муса кызы. Аны Оренбургда шагыйрьнең туган сеңлесе Абзеева Елена Павловна кабул иткән. В августе этого года приезжала Чулпан Мусеевна. Она приурочила приезд свой ко дню смерти, ко дню гибели своего отца. 25 августа в Оренбурге прошел митинг, отметили эту траурную дату. Затем мы побывали вместе с Чулпан и гостями из Оренбурга и Татарстана на родине Мусы Джалиля, в селе Мустафино, где также поклонились могиле бабушки, моей бабушки, а мамы Рахимы Апай, мамы Мусы Джалиля. И также был проведен траурный митинг в связи с гибелью 25 августа. Незабываемая встреча была. Чулпан говорила, что она думала, что будет хороший прием, но не настолько. Она была очень восхищена или удивлена, как угодно, таким теплым, добрым приемом, и он ей запомнится на всю оставшуюся жизнь. Она обещает приехать на следующий год уже с дочерью и с внуком. Оренбургның татар вакытлы матбугаты тарихы һәм бүгенге торышы белән кызыксынучылар арасында хәтта чит ил галиме дә бар иде. Ул безне татар һәм рус телләрен яхшы белү белән сөендерде. Минем исемем Marlies Max Köse Bilz. Min халем Germaniaden kildem Lübeck'tan. Min İngilizce Tatar tarihi turunda kitap yazdım. Milyon turunda. Marlies фәннәр докторы. Фәнни җитәкчесе рус булмаган халыклар үзгәртеп куру һәм Советлар Союзы таркалганнан соң беренче елларда дигән теманы тәкъдим иткәч, ул берничә милләт арасыннан татарларны сайлап ала һәм диссертация яза. Я прочитала книгу, и мне оказалось, что именно татары, наверное, очень интересно. И стала заниматься татарами. И ему сказал, я буду писать о татар. И
я, надо сказать, это решение ни минуты своей жизни не жалела. Я здесь, потому что придумала новый проект. Название нового проекта, рабочее название, конечно. Развитие Оренбурга во время колонизации Средней Азии, или роль Оренбурга при колонизации Средней Азии. И за это я сюда приехала, и о Януавакут я слышала, где кто-то мне рассказал, знав, что я занимаюсь татарами, он мне рассказал, вот существует здесь журнал Януавакут, и о старом журнале я уже немножечко знала. Марлис ханымның тиздән рус һәм немец телләрендә басылып чыгачак китабын Илдар Хановның энергия скульптурасы рәсеме бизәячәк икән. Ә Марлисның якын дусты Эстер Майк фәнни хезмәтен безнең Чаллы шәһәре үсешенә багышлаячак. Набережные Челны как пример социалистического города. И она тоже влюбилась, как и я, в своей теме. И мы часто общаемся, но она не в центре ее исследования не стоят вопросы национальностей. Она поболее занимается экономическими вопросами, идеологическими вопросами, какой смысл, когда придумали создать новый город, как город для КамАЗа, наверное, и как из маленького деревни стал крупный город. Безне иң шатландырганы Оренбур вакытлы матбугатының тарихи һәм бүгенгесе телебезне саклау мәсьәләләренә яшьләр битараф түгел. Вакыт газетасының 100 еллыгына багышланган фәнни практик конференцияда югары һәм махсус урта уку йортлары студентлары да катнашты. Оренбург университетының 4-нче курс студенты Ильяс Хаялин шушы темага фәнни хезмәт яза икән. Бу төбәктә яшәүче татар кызлары егетләре үз ана телләрендә аралашырга, киләчәктә үз белгечлекләре буенча эш табарга телиләр. Аз сөйләшәләр татарча, бөтен урыслашып бара. Шуңа карамастан укытучыбыз белән үзебезнең бүлегебез татарча сөйләшергә, татарча программалар кертергә тырышабыз. Хәзер татар газет журналлары, күп кенә телевидениелар, радиовещаниелардан татарча передачалар бик әз. Һәм шуңа күрә бөтен халыкка, татар халкына ул камилләштерү өчен, аны белү өчен бик кирәк дип уйлыйм. Оренбург вакытлы матбугатына багышланган төбәкара фәнни-гамәли конференция материаллары буенча киләчәктә милләттәшләребез китап чыгарырга ниятлиләр. Бик күп халык катнашты конференцияда, төрле шәһәрләрдән дә килделәр. Менә шунда ясалган чыгышлар, ул фәнни нигезләнгән чыгышлар булды. Аларда менә шул өмет күренеп тора, өмете бар дип уйлыйбыз газетабызның. Инде шундай тарихы булган, шундай данлыклы газета булган Оренбург җирендә әлбәттә татарлар үзләренең газетларын саклап калырлар дип ышанам мин. Әлбәттә кыенлыклар күп безнең. Менә финанс ягыннан да кыенлыклар бар, кадрлар ягыннан да кыенлыклар бар. Әмма без аларны җиңәргә тырышабыз. Чөнки әгәр дә шулай алга бармасак, ул милләтебезнең көзгесе булмаса, аралашу чарасы булмаса, әлбәттә татарларга ничектер яшәргә дә күңелсез булыр иде дип уйлыйм. Менә инде шушы узган конференция материаллары буенча без әлбәттә китап чыгарга уйлыйбыз, чөнки моны сүз белән генә калдырып булмый. Шул данлыклы вакыт газетасын чыгарган Фатих Каримиләр, Рамиевләр турында, Риза Фахретдинов турында бер киләчәк буыннарга да бер истәлек булып, тарихи мәгълүмат булып калыр дип уйлыйбыз. Күргәнебезчә, Оренбургда яшәүче милләттәшләребез телебезне саклауга бөтен көчләрен куялар. Моңа шик юк. Әмма алар Оренбург һәм Татарстан хөкүмәтләре тарафыннан ярдәмгә мохтаҗ. Ул булмаганда милли театрларын, мәктәп һәм китапханәләрен, бердән-бер газеталарын саклап кала алырмысың, Оренбург татарлары? Сез сентябрь ахырында Оренбургда узган Вакыт газетасының 100 еллыгы һәм Яңа Вакыт газетасының 15 еллыгына багышланган төбәкара фәнни-гамәли конференциядан безнең Чаллы ТВ телерадиокомпаниясының иҗат төркеме әзерләгән тапшыруны карадыгыз.
Киләсе очрашуда сезне Оренбург каласының Хөсәйния мәдрәсәсе, Кәрван сарай мәчете кебек тарихи һәйкәлләре һәм истәлекле урыннары белән танышу көтә. Алдагы җомгага кадәр